Саумығыз хайырлы сағатта мұқтарам милләттәштәр эфирда Башқұрттар программаға. Тапшыруды әдірләусі ижади түркім исеменен хәдді Рафиқ Ахмачин сәлемләй. Башта темалар турахында қытқаса. Исерлік хейвет скважина эшләнде. Төпкүл ауылдары үз тормышын үзе көйләй. Һәр кемгә белергә кирәк үзенең нәсел ырыуын, чөнки без башкортлар безгә белергә кирәк үзебезнең җиде буын нәселен. Ермәкәй районы Усманташлы авылы тарихы. Bizim maktapta yaptılar. Kurşa oldu, Kazın avında, Urus'ta maktap oldu, sonunda yeri bu konuk. Курган өлкәһе Яланкатай башкорттары язмышы. Уга карап илһамланып, уга ынтылып бейбез. Алтынай башкорт бию ансамбле исем туйын узгарды. Skype аша бәйләнештә Ялта калаһы. Февраль-март айдарында ауылдарда йыйылыштар үтә. Урындағы көнүдәк мәсьәләләрдә хәл итү юлдары буенча мөһим карарлар нәкъ шул йыйылыштарда кабул ителә инде. Безнең хәбәрсебез Әбиялил районының иң төпкөл авылларының бере Байымда халыктың көн күреше менән кызыкканды. Райондың был төбәгендә яшәүчеләр эсәрһау булмауына насар юлдарга күнегеп тә беткән. Әмма һуңгы ыңгай үзгәрештәр үзебезнең һайлау һөҙөмтәһе тиулар. Чөнки бунан 2 ел элек урындагы советка һайлауда улар югарынан куелгандарга түгел, ә үзләре күрһәткән кандидаттарга тавыш биргән. Мин төпкөл Моракай авылынан. Безне вообще карамайдар инде. Шу 2 елда юл халдылар, авыл исендә юл халып сыктылар. Шуны ниме, шу Балапан менән Моракай арасындагы юлды һәйбәт әйтләрендә тосасым юл насар ине. Мин гел йөрүштәгез беләм инде күреп торам. Ыңгай якка үзгәрештәр күзгә күренгәс, йыелыштар да тыныс, эшлекле үтте дип биләмә башлыгы. Халыктан эш ягынан безгә эш кушылган икән, без уны эшләп яйдап алып китеп барабыз. Шуга халык яйдап кына успокоиться итеп бара. Миңа нык куандырды инде. Вот последний сходтар. Байым авыл биләмәһендә 10 авыл. Һәр береһендә хәл ителмәгән мәсьәләләр етәрлек. Мәсәлән, Иткә Балапан халкы ошыга тиклем 5 сакрымда яткан күрше авылга һуга йөренә. Я шишмәнән ташып исте. Йылдан ел һыу кәмәгәннән кәмеп бара бит инде. Мына колодецларда һыу вообще атка төште. Безнең авылда авыл усында шишмә бар. Ну, шишмәгә бит инде мына кыш мәлендә лә унан алыста һәр кеше оллар бар, йөри алмайлар. Кыен. Авыл биләмәһенә ярдәм йөзеннән республика казнаһыннан бүленгән аксага Иткә Балапанда былтыр 2 һыу скважинаһы казылган. Ошо урамның кешеләре куана инде, һыуды булып калдылар. Исерлек һәйбәт скважина эшләнде инде. Декабрда казылган һыу скважинаһы көндәр йылыну менән төзекләндереләсәк тә авыл депутаты. Быел тагыла бер кызык казылһа, Иткә Балапанда һыу мәсьәләһе тулыһынча хәл ителәсәк. Ыңгай үзгәрештәр халыкты дәртләндерә. Төпкөлдә банкомат куелуы авыл кешеләре өчен куанычлы яңалык. Ошондай цивилизация килеп җитте дип әйтү безнең өчен нык зур шатлык. Чөнки хәзер аксаны пенсия буенча күп кеше пенсияны куллана бит инде. Банкоматтар аша алырга тырышабыз. Көнендә алып була. Зур шатлык дип саныйбыз. Байымдагы был корамал 10 авылды хезмәтләндерә. Хәлел көз түгеп тапкан аксаһын алыр өчен хәзер халыкка 90 сакрымда яткан район үдәгенә йөрергә кирәкмәй. Былтыр Байым авыл биләмәһенә янгын һүндерү машинаһы бүленгән. Махсус техника булмаганда узган коры яйда урмандардагы янгындан нисек котылыр ине халык? Бер дә әйтә алмыйм, кысалмастар иде ул. Күп булдылар инде. Ана авылларга сүт барып итмәделәр инде. Янекәдән ана күпме халкы сыкты. Мына Иткә Балапаннардан да без халкы шунда сыгып бергәләп без йөрнеләр. Хүндерделәр әйтә уйлап йөрнеләр. Уны тауга топ алдыга уже килеп теркәлгән бит инде. Гайнан Исламов янгын һүндерүчеләр водительдә. Әмма авыл хакимиятендә бындай штат берәмеге булмагас, ул рәсми рәвештә эшкә урынлаша алмай, тотрыклы хезмәт хакы ала алмай. Әлегә авыл хакимияте Гайнанга аксаны халыктан йыеп түләй. Сентябрьдә көндә ялы бөтелмәгән әле. Ярты хакын алында, соның калган юк. Тулы хак менән генә хал күпме булыр эш хакы? Тулы 7.
Янгын һүндерү машинаһы якын тирәләге бар авылдарды да хезмәтләндерә. Көндәлек бурыстардан тыш быел 2 авылда газ үткәрү эше башлана. Бунан тыш хакимият тагы да бер мөһим бер мәсьәләне хәл итәргә уйлый. Жилищный контора тибетегенде шуны создавать итәргә кирәк. Кыю организация халыктан еп үзенең урынына апарып yetkерүгә. Кайында ул күмәме, яндырамы? Шуның өчен без байым билемәһенә техника алу максаты беренчедән тора инде. Техника кирәк. Элекке вакыттарда колхоз мәлендә пенсионерларга, олы кешеләргә колхоздың трактордары пуштай инеп ерин хөрүп бирәме, утынын алып киләме. Мына тоже шундай максаттан бед үзебезнең яктан администрациянан шундай эштеп аткарып булдырып була. Авыл халкының тормышы ер менән бәйле. Ердән тапканына таянып яшәй ул. Шуга күрә уга барыһы ла, эсәр һавы ла, юлы ла, үз вакытында яуган кары һәм ямгыры ла мөһим. Байым авылы биләмәһе халкы ла яхшыга өметләнеп үз итәкчеләренә һәм дар-дарманына ышанып яшәй. Ярмәкәй районы биләмәләре элек Йылан һәм Байлар кабиләһе башкортларының асаба ерләре булган. Бүген был төбәктең борынгы асаба авылдары катнаш милләтле икән. Усман Ташлы авыл тарихында шул вакыйгалар сагыла. Усман Ташлы Йылан кабиләһе башкортларының авылы. Ул 18нче буат уртаһына тиклем Ташлы дип аталган. Авыл исеменең Усман Ташлыга әйләнеп китүе асаба башкорт Усман Бердибаевка бәйле. Кем Усман Бердибаев? Усман Бердибаев билгеле булуынча, ул безнең авылга нигез салучы. Ул үзенең килеп чыгышы буенча Минзәлә өязеннән Кадилан башкорты булган. Авылыбыз шуңа да Усман Бердибаев исемен йөртә. Билгеле менә аның нәсел турында безнең әле шәҗәрәләр сакланып калмаган, ә инде менә егетләр сезгә моңар шәҗәрәне тикшереп белергә кирәк, бәлки сез аларның шушы нәсел ыруын дәвам итүчеләрдер дә. Так, һәр кемгә белергә кирәк үзенең нәсел ыруын, так чөнки без башкортлар безгә белергә кирәк үзебезнең 7 буын нәселен. Уралда калган ныгытмалар төзү, заводтар халу, башкортларның ерләренә дәүләт казна крәстиәннәрен күсереп ултырту хезмәтендә, мусулмандарды сукындыру сәясәтеннән башкорт иленә күскән халыклар исәбенә 18нче буатада гына башкорт иле төрле этник составлы төбәккә үрелә. Ярмәкәй районы авылдары тарихы быга анык дәлил. Соңрак шушы Кадилан башкортлары нигез салган урынга ясаклы кешеләр дә килә башлый. Билгеле алар өчен инде куелган була аерым хак. Менә тарихи чыгынакларга караганда, мин сезгә дәрес вакытында кулланам Әнвәр Искәндияровның Башкортстан авыллары тарихы китабын, менә анда китерелә. Бер ел яшәү өчен халыкка түләргә тиеш булганнар 10 тиен акча. Авылыбызда беренче мәктәп 1923 елны ачылган. 1923 елны авылда беренче укытучы Исхаков Мирсаид булган. Ул да үзенең милләте буенча Кадилан башкортларынан булган. Батша заманындагы ревизия мәгълүматларында авылдың катмарлы этник һәм социаль составы асык күренә. Усман Ташлыла дин, тел, мәдәни юллар буенча кардәш халыктар башкортлар, татарлар яшәгән һәм яшәй. Архив мәгълүматлары Йылан кабиләһе башкортларының асабалар, башкорт типтәрләренең байлар булысыннан икәнен раслай. Татарлары дәүләт крәстиәннәре һәм типтәрләр катламын булдырган. Авылга нигез салынган елларны 1576-78 еллар диләр. Моны исбатлаучы дәлилләр дә бар. Мәсәлән, Усман Ташлы урта мәктәбен төзегәндә аның нигезендә табыла зур гына таш. Шушы ташка язылган була түбәндәге саннар 1576-1578. Тарихи чыгынакларга караганда шушы таш исәпләнә инде безнең авылның ел башын барлаучы тарихи дәлил булып. Йылан башкортларының асаба төяге Усман Ташлы авылы халкы бүген туган yerенең бәрәкәтен арттырып, намыс менән дөнья көтә.
Башкорт халкының иң улы кабилеләренең бере Катайдар 6 рыуга бүленә. Улар тарихи Башкортстандың зур биләмәһенә таралып ултырган. Иньяр, Козгын, Идел Катайдар республикабызның Белорет, Архангель райондарында яшәһә, Бала Катайдар Өфөлә яки Уфимка елгаһының үрге агымында, Башкортстан менән Силәбе өлкәһе чиктәрендәге ерләрде биләй. Бакалы районында да Катай авылдары бар. Улы, Бала һәм Ялан Катай кабиләнең көчле тармактары. Шулардан Ялан Катайдар бүген Курган өлкәһенең Әлмән районында яшәй. Катай башкортларының тамырлары 12-нче буатта Түркстанда үзләренең Силяо дәүләтен оештырган Кара Китай яки Кара Кидандарга барып тоташа. Бұл кавымның варислары монголдары, шулай ук төрки халыктары арасында ла осрай. Мәсәлән, казактарда Кытай, Кытай аргын, Кытай кыпсак, кыргызларда Кытай, Мыңк Кытай, Найман, Кара Кытай рулары бар. Башкорт Катайдары былтыр тәү тапкыр Бала Катай районының Билән авылында рыу йыйынын узгарды. В X веке ваши предки, племя Китай, завоевало Северный Китай. И оно фактически разделилось на две части. Одна часть, она жила в степях, она помнила своих предков, чтила свои традиции и сохранила свое имя. Вторая часть стала жить в богатстве, стала править Китаем, но она забыла свои родовые традиции и потеряла свою связь, забыла свой язык, забыла историю и стала китайцами, так называемыми, ханьцами. Я вот хочу призвать вас к тому, что только помня свое шире, помня своих предков, вы можете сохраниться как народ, как башкирский народ. Одна ветвь Катаев после Чингисхана поселилась вот здесь, на территории Башкортостана. Первоначально жили по реке Ик и реке Сунь, вот в этой долине. Это нынешние Бакалинский, Лишевский районы. Часть катайцев поселилась в Белорецком районе, а часть на территории нынешней Свердловской области. Курган өлкәһе биләмәләрендә борын Табын, Барын, Катай кабиләләре яшәгән. Катайдар бында 17-18 буатта төпләнгән. Әмма урыс колонизация һөҗүмтәһендә башка башкорт кабиләләре арасында кысырыкланган. Бала Катай һәм Олы Катай тармактарының бер өлеше Тобол елгаһы далаларына күсергә мәҗбүр булган. Бында улар Ялан Катайдар район барлыкка килтергән. Силәбе өлкәһеннән Кулый авылынан бер Зәйнәптен кешенең йылкы күп була, зур табын, аттары күп була. Аттары югата табыны сылы юк. Истәп килеп сага, шунда хатты килә аттары, шунда табыла табынын. Куып кайталар. Апкаткас яңынан аттары югата, яңынан аттарын шунда килеп таба. Өченче килгәндә аттары шунда урнашырга яшәләр. Бұл 1746-1747 еллары була. Әлмән районында бөтә башкорт авылдары тиерлек Катай кабиләһенә карай. Үкенескә каршы улардан күбеһе бүген юкка сыккан. Башкорт авылдарын совхоз, колхоз үзәкләренә күсерү, мәктәпләрдә русча укыту, яшьләрнең ситкә китүе әлбәттә авылдар язмышына кире йогынты яһай. Монда Зәйнәптен авылында мәктәп бар иде. 4 класска хатты мәктәп бар иде башкортча. Мен дә монда Зәйнәптен авылында 4 класста беттем башкортча. Адак Хрущев заманында микән бөтә урысча үсерләр мәктәпләрдә. Бөтен мәктәпте яптылар. Күрше авылда, Казан авылында урысча мәктәп булды, шунда йөреп укыдык. Мен дә шунда йөреп укыдым адак. Адак балдар бөтә шунда йөреп укый башланылар. Башкорт авылы, башкорт мәктәбе бетте. Район картаһында хәзер тарихи башкорт авылдарының өстән бер өлеше юк. Халык бөткән авылдар урынында яйын ата-бабалар рухына аят укый, йыендар узгара, район хакимияте стеллалар урынлаштыра башлаган. Бу тирәдә башкорт авылдары күп иде. Адак Хрущев заманында укырпны иттеләр бит. Авылдарлар, районларда укырпны. Әлмән районында бетерделәр монда. Сәлига үсерләр, Шумиха үсерләр. Шуннан авылдар монда Буртышкан авылы бар, албетте. Килетимакова авылы бар, албетте. Калы авылы бар, албетте.
Шығай ауылы бар, алда бітті. Көп ауылдар біттілер. Мен кеске вақытта әлі білем бар ені біздің ауылға ерақ түгіл Тәмәк ауылы Темәкова енді. Бұрдышкан бар ені. Олар көпті юғалды енді. Ал біздің ата бабайдардың ауылдары енді. Шыңа тәлі кесінмейінді памятный знак әрбір ауылда обелисктар мына қойып маташабыды енді. Хуғышта өлгендер, хуғышта участниктарға енді. Оны ұнытырға ярамай. Hürmetli tamaşaçılar, Яланғатай башқұрттарының үткені һәм бүгінгі турасында біз башқұрттар тапшыруының киләһе сығарылыштарында ла һөйләйәсәк без. Халқыбызды формалаштыруда зур роль уйнаган Яланғатайдар язмышы, шулай ук журналист Салават Хәмидуллинның тарихи шаршамбы программаһында ла сагылыш табасак. Безнең тапшыруларны күзәтеп барыгыз. Мәскәү қалаһы бұндай тамашаға бірінші тапқыр шахид. Алтынай башқұрт беудәрі түңәрәгенің тәугі сығышын тамашасылар шулай бағалана. Баш қалалағы бірден-бірі башқұрт милли бейу ансамблі концерті Мәскәү башқұрттары тұрмышында олы байрамға әйләнді. Алтынай түңәрәгендә шөгыльләнүчеләр өчен репетициялар, концерт башлангансы дәвам итте. Якташтар алдында тәүге сыгыш яуаплы ла тулкынландыргыста. Һәр хәрәкәт түвәл, һәр бейеу сагу булырга тиеш. Башқұрт ансамблін ойыштырдым. Яш студенттар, Мәскәүдә укыган студенттар бергә йылып, бер-берен таныштырып, бер-берен күреп, бер-беренә ярдәм итеп яшәһеннәр өчен. Һәм мәкә башқұрт милли бәюләрен онытмаһыннар өчен. Нәзир сценарий авторы ла, режиссер да. Ул багыусыла, бейеу түңәрәге өчен бинаның аренда хакын, сәхнә киемдәре өчен сыгымдарды ла әлегә үзе каплай. Касандыр Фәйзи Гаскәров исемендәге бейеу ансамблендә эшләгән, хәзер Мәскәүдә иҗат иткән егет был катмарлыкларның вакытлыса икәнлегенә, Алтынай ансамбленә ярдәмчылар табыласагына ышана. Хореограф һәр бейеүдә остазлары өйрәткәнчә куярга тырыша. Сыгыштар башкорт халык йолалары, мәдәнияте хакындагы кыска видеороликтар менән аралашып бара. Етәкчебезне хөрмәт итәбез, яратабыз, уга карап илһамланып, уга ынтылып бейбез. Олылар төркеме студенттар, дәртле бер ян кызлары, башкорт егетләре Гөлнәзирә менән тамашачыларны хайран калдырган вакытта Кескәйдәр сәхнә артында сыгышка әзерләнә. Сәлимә, Камилә һәм Маһинурды бейеү түңәрәге дуслаштырган. Кызлар гимнастика менән дә шөгыльләнә. Маһинурның хыялы Олимпия чемпионы булу. Башкорт бейеүләр миңа гимнастикага помогать итәләр. Минем пластикам яхшы була и минем тренер мине мактый. Бер туган Салават менән Алина Фәттәховтар да үз яшьтән бейеү менән шөгыльләнә. Әмма башкорт бейеүләре коллективы туплангас, заманса бейеүләрне ташлап икеләнмәенчә бында килгән. Туган моң мәдәният тартаты Алтынайның иң кескәй бейеүчеләренең ата-әсәһе. Башкорт балалары башкортча белергә тиеш, үзенең туган иленең культурасын әйтмешләр, белергә тиеш. Шуның өчен без тырышабыз, өйрәтергә, башкортча сөйләшәбез. Балсактан ук. Мәскәү студентларының саптар ансамблелы һәр буш минутта репетицияга арнай. Алтынай бейеү ансамблен туган көне менән котларга әзерләнә улар. Курайсылар түңәрәге оештырылуга ла тиздән 1 ел тула. Безгә монда бик охшай. Без илһамланып йыйлабыз, яңа көйләр өйрәнәбез, яңа номерлар төзибез. Һәр сыгыш тамашачыларның дәррәү алкыштарына күмелә. Нибары 1 ел эчендә Алтынай йондыз булып кабынды. Тамашачылар киләсәктә лә бундай очрашуларның даими узгарылуын теләй. Башкорт бейеүләре ансамбле республиканың ситтә яшәүче якташларны берләштерүче якты бер маяк. Бүгін біздің менен Skype бәйләнішті Украинаның Ялта қаласынан Рейля апай Имелбаева. Ялта башкорттары Урал Идел башкорт иҗтимагый үзәген оештырган. Рейля апай Имелбаева уның әүде магзаһы. Ул шулай ук башкорт катын-кызлары ансамблендә сыгыш яһай.
Ире Долорес агай менән 2 кыз тәрбияләп үстергәннәр. 2 ияннәре бар. Улар өйдә тик башкортса гына һөйләшә. Әсә кешегә балаларында үз халкына һөю уяту мөһим ти ул. Һаумыгыз Рәйлә апай. Рәйлә апай, белеүебезчә, һеҙҙең 2 ҡыҙығыҙ да бер нисә телдә иркен аралаша. Шулай улар башҡортсала саф һөйләшә. Сит төбәктә быға нисек өлгәштегеҙ? Беҙҙең элекке положение буйынса мәктәптә хәрби хеҙмәт итеүсе атайҙарҙың ҡыҙҙары, улдары мына йәшәгән ерҙәге телдәрен өйрәнмәһәләр ҙә, аларға освобождение бирә торғандар ине. Беҙҙең балалар бик теләп украин телен өйрәнделәр. Университеттан сығарылыш ваҡытында экзаменда ниндәй телдә бирәһегеҙ тип һорағанда, минең ҡыҙым һеҙгә ниндәй телдә яуап бирһәм яҡшыраҡ булыр тигән. Ә ниңә һеҙ барыһында 2 телдә лә әйбәт беләһегеҙме тигән. Беләм тигән, украин телендә яуап бирәм тигәс инде, украин телендә яуап биргән. Шунан һорағандар, ҡайһы ниндәй национальностьтан тип, мин башҡорт тигән. Ә үҙ телеңде беләһеңме тигәс, үҙ телендә йырлап ебәргән минең ҡыҙым. Шунан инде барыһы ла ҡул сағып, ҡыҙыл диплом биреп сығарып ебәргәндәр. Ейәндәрегеҙ туған телендә һөйләшәме? Минең 2 ейәнем бар. Береһе Вәли, 11 йәш тулды менә 16 февралдә. Икенсеһе Сәйид, бәләкәй генә әле, пока һөйләшеп, яңы һөйләшә башланы. Икеһе белән дә башҡортса һөйләшәбеҙ. Әле бәләкәй ейәнем бик әле уҡып нитеп итмәһә лә, стенала һәр ваҡыт башҡорт алфавиты тора. Әле менә Башҡортостандан күп кенә нәйләр белән һөйләшәбеҙ. Башҡорт мәктәбе юҡ, башҡортта әйтмәйләр, балалар башҡортса белмәй. Ул бит һәр ваҡыт ата-әсәйҙән зависит. Бер ваҡытта ла уланы берәү дә өйрәтергә тейеш түгел. Өйҙә нисек һөйләшһәң, ниндәй үҙеңнең телеңә мөнәсәбәт, ниндәй яҡшы мөнәсәбәт булһа, шул телдә бит инде балалар да, ейәндәр дә белеп яратып үсәләр. Һеҙ Ялталағы Иҙел-Урал башҡорт үҙәгендә фольклор ансамбль ойошторғанһығыҙ. Нисегерәк эшләй ул? Беҙҙе 1 майға демонстрацияларға саҡыралар, бөтөн булған ҡала сараларына саҡыралар. Мына туған телгә инде, халыҡ-ара туған тел көнөндә инде беҙҙе бик хөрмәт итеп ҡаршы алдылар. Мына беҙҙең иң яратҡан ансамблебеҙ дип беҙҙе кешегә представлять итеп күрһәттеләр инде. Тимәк, Ялталала башҡорттарҙы беләләр инде. Паруста килеп йәшәй башлағанда, беҙҙә Якуми яҡтарында тип үҙләренә нөйтә торғандар, урындағы халыҡтар, Тусәфсем теге Урта Азияла икән тиеп, шунан инде яйлап мына үҙебеҙҙең башҡорттың ҡайҙа йәшәгәнен, ниндәй ҡайһы Уралтау ниләрендә йәшәгәндәрен таныттыҡ инде. Мына хәҙер Башҡортостанның ҡайҙа икән беләләр. Татарҙар тип әйтәләр инде, общий ойоштороп татар тип әйтһәләр инде, беҙ ныҡ ҡаршы сығабыҙ, беҙ башҡорттар тип, башҡорт исемен бирергә тырышабыҙ. Рәйлә апай, халҡыбыҙға ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Беҙҙең башҡорт тигән исемде ныҡ күтәреп йөрөргә кәрәк. Беҙҙең башҡорттар артабанда әҙәймәһен өсөн башҡорт тигән һүҙ беҙҙең һәр ваҡыт телдә булырға тейеш. Башҡорттар башҡорт тел менән ғорурланып, иҫән-һау, матур йәшәргә тейештәр. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ. Башҡорттар программаһының сираттағы сығарылышы тамам. Интернетта беҙҙе www.tvhizq.rb.ru сайтында ҡарағыҙ. Редакция менән бәйләнеш өсөн телефон 251-73-92. Теләк тәҡдимдәрегеҙҙе әле экранда күренгән электрон адресҡа ла ебәрергә мөмкин. Бынан тыш, беҙҙең менән Skype элемтәгә сығыу форсаты ла бар. Уның адресы Башҡорттар Һыҙыҡ TV. Бер аҙнанан яңынан осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ, донъяны башҡортса ҡарағыҙ.